Исәнмесез дуслар, мин Гүзәл Уразова. Бүген кайнар сәламнәремне Казаннан Башкортстанның Шакмагыш районы Иске Башир авылындагы Набиевлар гаиләсенә юллыйм. Хөрмәтле Альфред әфәнде, сезне бүгенге матур бәйрәмегез, туган көнегез белән чын күңелдән тәбрикләргә рөхсәт итегез. Сезне 50 яшьлек юбилеегыз белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләремне җиткезәсем килә. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт булыгыз. Уй теләкләрегез тиң, туар таңнарыгыз тыныч, саулыгыгыз ныклы, гомерегез бәхетле булсын. Авырмый кайгы хәсрәт күрми, гаилә шатлыгы, балаларыгызның, якыннарыгызның игелеген күреп яшәргә Ходай насыйп итсен. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәүегезне телим. 50 яшь ул күпме, азмы, әйтә алмам күрәсең. Үзең яшәп карамагач, аны каян беләсең? Алай гына да түгел, җырлап бирәм әле мин сезгә хәзер. Алай итәргә кирәк, булай итәргә кирәк. Булай итәргә кирәк, Альфред абыйга 50 яшь котлап үтәргә кирәк. Котлап үтәргә кирәк, 50 яшь ул күпме, азмы, әйтә алмам күрәсең. Әйтә алмам күрәсең, үзең яшәп карамагач, аны каян беләсең? Аны каян беләсең? Карап торам да үзеңә яп-яшь бер егет кенә. Яп-яшь бер егет кенә, күп дигәндә 25 я 30 кебек кенә. Я 30 кебек кенә, янәшәңдә, кәлләшәңдә карап туймаслык сезне. Карап туймаслык сезне, әллә инде туйыгызга дәштегез бүген мине. Дәштегез бүген мине, 50 дибез, 50 бит ул бер түгәрәк сан гына. Бер түгәрәк сан гына, ир уртасы дип әйтерләр, 50дә булсаң гына. 50дә булсаң гына, ир уртасы, ил тоткасы, кемлегеңне тор белеп. Кемлегеңне тор белеп, 50 яшың күптә түгел, бары 50 җыр кебек. Бары 50 җыр кебек, җырлыйк әле, әйдә дуслар, җыр күтәрә күңелне. Җыр күтәрә күңелне, җырлый-җырлый йөзне туттыр, әйдә яшә 50-не. Яшә тагын 50-не, җырлый-җырлый әйдә туттыр, яшә тагын 50-не.